yaşıma жетip, мен тұрмышның алтын қағидасını аңладым. Қарабұдай бұтқасын ашағаш тәлінкені шундық юып қойға керек. Сәлем достар, ТМТV телеканалда тәмлі кірәш тапшыру һәм бүгінгі шығарылышыбыз бағышланачақ бүтін дүния телевидение күніне. Шуңа күрә бездә қонақта бүген яшьлек тавышы тапшыруның алып барушысы Мөнир Чунгачкук Рахмаев һәм ТМТV телеканалында топ клип тапшыру алып барушысы Айрат бик матур менә шундай бер килгән Ильясов. Сәлем җегетләр. Сәлем. О, сәлем Мөнир Рахмаев. Ай. Ай. Егетләр, нәрсә алып килдегез бүген бүләккә? Беләсеңме, менә бу җәйне без Германияга барып кайткан. Макталысың. Мин сиңа бик кыйбатлы һәм затлы күчтән алып кайтырга булдым. Махсус синең тапшыруыңа. Минем өчен тапшыру өчен әйтсен. Синең тапшыруың өчен. Әйме? Һәм шуңа күрә алкышлар белән каршылагыз. Менә шундый өр матур кружка. Шап кружка. Монда бер нәрсә салырга була. Чәп салып алып килмәгән. Анда витаминнар. Анда бит витаминнар салырга була. Дрезден шәһәрендә алган ин бу кружканы һәм йөрәгемнән үзеп кенә инде бирәм. Син моны әйдә кулланып карадымы? Юк. Дип уйлама. Яра була. Хәзер минем чыгыш җитте. Бир бүләк ясыйм бар сиңа. Узган тапшыруда сиңа бүләк иткәнем эшләпә. Әйе. Исән ул һаман беркемдә кимиде. Шулаймы исәнме? Әйе. Күрдем. Һәм инде миннән бәләкәй күстәнәч. Сиңа менә шундый бейсболка язган Татарстан. Бик әйбәт бейсболка рәхәтләнеп өйдә машинада киерсең инде. Монда кимем инде, монда сыймыйдыр дип уйлыйм. Рәхәтләнәм сезгә. Сезнең тапшыругызга шундый. Бик затлы, бик матур. Без бит инде тырышабыз, шуңа күрә рәхмәт. Рәхмәт безгә. Юк, шулай безгә ярамый, менә шулай. О, рәхмәт Мөнир. Рәхмәт. Чунгачкук. Яр китә алда, әйдә пешерәбез. Пешерәбез дуслар. Пешерәбез. Бүләкләрегез өчен бик зур рәхмәт. Хәзер берничә минуттан пешерә башлыйбыз. Карагыз, кызык булачак. Я җегетләр, монда карап торып эш бармы? Үзегез беләсез, күреп торасыз, бүген ризыклар шактый мулдан. Телевидение булгач, иеп биргәннәр күрәсезме? Сез зур бәйрәм ясамакчы буласыз. Зур бәйрәм ясамакчы булабыз. Хәзер башлыйбыз. Зур бөтен тавык. Кешегә гадәттә тавыкны бөтенрәк бирәсезгә бетәйм. Бөтенләй килеп. Тавыкны хәтта сыйып та тормаганнар. Тавык, шундый матур әйтеп ята шулай. Гөмбә. Брош, яшелчәләр мулдан, хәтта нәрсә күрәм тишелде. Бүген нәрсә генә булмый ала берсе. Монда сөт тә бар. Сметана. Я нәрсә әзерлисең, әйдә, Мөнир. Рәхмәт, Айрат. Миңа килгәндә инде мин менә Мөнир кебек әзерлисем килә. Минем килә. Минем шугыламыни? Юк. Минем беренче блюдо бу салат түгел инде. Рататуй. Атала. Рататуй. Анда тавык һәм тавык. Нәрсә туй ди? Рататуй. Тавык булмайды, мин рататуйны беләм. Бу яңа рататуй татарча. 2013 елгы рецепт. Тавык белән. Тавык белән, бик тәмле булачак. Шуңа күрә мин башлыйм сез чәчегезме? Тута салат булачакмы? Салат минем булачак. Морской бриз. Менә шундый, Диңгез бризе. Диңгезле бриз. Я мин башлыйм, яме. Булат, мин башлыйм, яме. Менә монда бер Перегар. Булат, мин башлыйм, яме. Кызык булачак. Мин башлыйм, рәхмәт. Минем курсым бар, имен. Мин башладым. Мин башладым. Минем курсым бар, имен. Мин сер ачасым килә. Ул безне һәр ел сайын үзенә кунакка чакыра. Мөнирнең сөйләшкән ишеткәч, үзем дә сөйләшә алмыйм. Мин әйбәт сөйләшәм. Юк. Син әйбәт сөйләшәсең. Әйбәт. Син әйбәт сөйләшәсең. Нишлиу? Син җиңә ул. Шуңа күрә менә шу тавыкны, шу рецептны мин бөтенесен сөйләп бирәчәкмен. Ничек нәрсә әзерләнә? Әшмәтән эчендәге тавык. Эшмәтән белән сливки эчендәге тавык. Яңашлы. Салат нинди була? Салат ниндидер була. Аның исеме юк. Ул Сегодня диңгез бризы булгач, Диңгез бризы бу, Сахара бризы була. Шул. Дербышка бризы. Дербышка. Эшне башлап. Айда башлыйбыз. Җегетләр, сез беләсезме, мин нәрсә бүген кунакка чакырдым? Әйдә. Башлыйбыз. Хәтерлисезгә 200 акча тиеш идем. Шулаймы? Хәтерлим, 15 сум. Бүгеннән тиеш түгел. Җегетләр, сез икегез дә телевидениедә, ярар, сезнең бүген җырчы икәнлегегезгә бераз әлбәттә бәйләнербез, ләкин әйдәгез инде сөйләшик. Бәйләмә миңа, Телевидение хакында. Телевидение ул бик могҗизалы дөнья.
Хәтерлисеңме, син беренче тапкыр үзеңнең телевизор кушканыңны һәм нинди канал карадың син гомумән бала чагыңда? Һәм гомумән уйладыңмы син берәр качан мин үзем бу могҗизалы ящик эченә кереп утырырмын дип? Без Шәһәр баласының бала чагы. Шәһәр баласының балачагы шулай үтте. Садиктан кайтайдык та беренче канал эшлейде безнең, шул беренче каналыгына карыйк та бөтен каналларын чаптыр хәтерләмим. СТС. СТС әле ул сугыннан барлыкка килде. Моның тиресен Әйе. Шуңа күрә беренче каналлыгына карыйдык, анда кич белән сәгать 9-да спокойно 9-да башта новости карыйдык. Или юк. Спокойно ночи малыши сәгать 9-да башланды. Аннан соңра башланды. Балалар йокыга киткәч инде олылар өчен Олар өчен время РЕН-ТВ анда күрсәтә әбәт канал. рәхмәт менә. Син димәк кумирың бала чактан булган литегә питашок. Питашок белән Степашка. Степашка белән питашок. Аңладык, ярар. Әле каркуша бар иде анда. Син Манир? Нәрсәне Баша менә беренче тапкыр телевизор карый башладың, үзең нинди тапшыру күңелеңә сеңеп калган? тапшыру. Смак. Менә караган идем, әйе, балачакта. Смак бик яратайм, менә аннан соң нәрсәне караган идем. Ни бар иде, 101. Әйе, фролар бирбин. Әйе. Шу бик шундый. Яхшы, аңлашылды синең бала чагың белән дә. Үзең менә иң беренче тапкыр телевизордан үзеңне күргәч, кемнәргә шалтыраттың яисә сиңа шалтыратып айыра? Бу мәктәптә укыганда булды бугай, алгышмасам. Бездә Яшьләр тавышы тапшырына апарган я, анда апарганнар я. Айсыл Олерон инде ул вакыттан телевидениедә эшләйде, ул безне ничектер чакырып алды. Ну, класс, без аның белән параллель сыйныфта укыдык. Ул 46 яшькә олорак, конечно, бездән. Әйе. Ләкин шуңа карамастан инде Айсыл әби безне чакырды. Күчтән эшләгән тапшыруга үзе алып бара. Тапшыруга без анда барып, ана шуннан кайткач инде өйгә кайтасың да бөтен урамга чыгасың да беләсең, кем нәрсә эшләде, аралашасың бит инде бар малайлар белән. Телевидениедә булды. Карагыз мине. Алар без татарча белмибез бит. Нәрсә эшләргә тырышабыз. Белмәсәгез дә карагыз. Караттым бөтенесен, өйдә җыеп бөтенесен әйтәм, менә карагыз. Айрата Күрсәтләрме? Миңа кая мин сковородка мин кая монда. Булачак, сиңа таба булачак, Манир син үзең хәтерлисең беренче тапкыр телевидениедә белән нинди тапшыруда күрсәттеләр? Тапшыру яисә ничә яшь тидең? Миңа бу мин 10-нчы сыйныфта укыган идем. Беренче тапкыр мин үземне күрдем 7 йолдыз проектында. Әйе, менә да җырладым, чыктым шундый. Шәпәдә мотор гына иттерде. Сине көтә. Юк. Ингелиз шәпәдә. Көзгә җил эзгән. Бу беренче җырым булды, әйе, шул җыр белән. Ана сине көтә. Сине сөям, ни көтәм түгел. Әйе. Аннан соң инде менә шулай күрдем, үземне күрдем инде. Аннан соң кешеләр Автограф ала башладылар. Юк, мәктәптә. Бер укытучым татар телен, татар әдәбиятын әйтәмәли мисәле кеше күрдем, әйтәләр. Аннан соң Әйтәм Ничек соң? Энергия. Юк, энергия турында әйтмәдем әле, мен шул Вакытта юк энергия. Әйе, аннан соң менә күрдем, үземне күрдем. Безнең Әлмәттә шундый конкурс Әлмәт, Луч каналында күрдем. Звенящая капель проект менә шундый безнең яшьләр башлаучылар җырлыйлар, бийләр. Мен анда күрдем. Миңа бик ошады. Кеше килеп әйткәч, Манир мин сине телевизордан күрдем. Әйе, миңа шундый рәхәт булды. Менә син дә әйттең, хәзер мин миңа рәхәт. Манир, Айрат, син көлмә. Тайтайдан киттек. Әйе. Кешегә кирәк, әйдә. Сезгә ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы ачык акционерлар җәмгыятенең әлеге исеткеч шәп табалар. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибеташада алырга мөмкинсез. Һәм Кукмара маркалы савыт саба алганда аның шуннан да оригинал булуын тикшерегез. Чын Кукмара продукциясының һәрбер савытында Кукмара металл савыт саба заводының уеп ясалган фирменный тамгасы бар, ягъни Кукмара. Бар тик сыйфатлы савыт сабагына алыгыз. Кукмара мәрмәр ислекле инновацион савыт сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик ислек сезнең савыт сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагын да яхшырак кулинар шедевр ясарга ярдәм итә. Кастрюль, таба һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз. Я җегетләр, эш китте, кузгалды үзенең ноктасыннан дип әйтик. Инде тагы турапын син нигәдер озынча. Минем ломтиклар булып, картофель фри. Менә кубиклар. Монда ломтиклар минем Аларга сезгә кирәк. Картофель фри. Куриный картофель фри. Әйе. Табалар бар икезгә. О! Зур кирәкме, кичкенәрәкме? Яр.
Айда, қоя. Міне, радио сенде Нешік мұнда ядырға? нешік яндырға? Яндырға нешік? Капузерга. Екінде яндырға? Мұнда нешік нешік ішлей бұл? Міне, сен көп сұрашма, сен ішле. Ая. Бұршылмасын. Бұл біздің подпольшымасы, бұл ненде? Біле ансық қын бағышма, емі? Кім бағышма? Екіңізде бір өктерлер етіп түгілі Кім жігіндер. бағышма, е? Мен осындай тегі шеген бар. Екіңізде бір тірлі тұрап қойдығыз. Я, біздің аннасын телевизорда ішлей баштағанды жігітлер. Біз бітіне сізді телевизор ішінде әшлеушілер боларақ шақырдық бүгін. Соңынан телевидениеде эшлей башлагач, мынер әйдә сөйлә. Башлайсың, мен қазір. Сені ең бірінші. Ең бірінші тапшыруға шақырдылар, ол музыкаль қоймақ тапшыру болды. Сен меңа сценарийді жазып берген ең әлі. Әгер де сен Ақшасын қателемесең. қайтармадың әлі, тәке. Мен ұныттым мен. Ұната алмаймын. Уктәнеде дұрыс хәлдә түгел. Бик қызық. Сен қарап тұрма, өзіңді әші. Соломкалар ясап берем, еме қазір міне. Музыкаль қоймақ тапшыруны алып барған ем. Менің үшін Анна Сұлтанға сеншінің ұрандағы шылық егітлерді алар өскенлер енді. Жігітлер, қарағыз. Тағын тігі тапшыры ма? Йо. 7 ел ішінде мәйтем, сіз бет енді татар тілін үйренерге тиішлейдігіз деп бұлар не оғадан жидым да бітірсін, ләкен алар үйренмегенлер, ол дәріслерге бармағанлар. Болып шықты. Татар тілі дәріслеріне. Бір тапқыр музыкаль қоймақ тапшыруны алып барға, şimdi аннары екінші тапқырда алып барға туры келді. Үшінші тапқыр, төртінші тапқыр. Кетті аннасын, кетті. Аннары Сильвестр Сталлоне шалтыратты. Шақырды. Мәйтем, мен инглиз тілін бек... Меңа Джим Керри шалтыратты. Таджик FM-ден меңа бір продюсер шалтыратты. Нормальный айлет. Әзір енді сен топ клип тапшыруында андан шекел білеттің. Андан нешек келіп біләктім. Бір күнді бірсі келмегенде, аның орнына шақырдылар, ондан келіп біләктім. Сонасы сені жіберәсі айтылмады. Ха жібермейлер. Жіберме, көп түрейді. Аллаға шүкір. Мәнер сен. Бұл яшік тауышы тапшыруын шығару кімнің идеясы, өзімнікені. Мені TMTV каналы шақырды. Шалтыратты барып, айтты Мәнер, сәлем хәлләр нешік мәйдем, әйбет, Аллаға шүкір. Бүтінісін сөйлеп кетті. Әр бір сөзін, е? Сен бүгін сағат кешке 5-тен ішесің, бірінші мера келелі бізге бүгін, е? Жоқ, шалтыраттылар да айтты, мені сүнді тапшыру болашақ. Болып барасың мұн, айтам, яра, айтағыз. Жігітлер, айтағыз, менде бір идея келді. Бәқәс қоябыз бүгін. Спорт. Қойсығыз жеңе, қойсығыз жеңем бүгін. Айтағыз, жеңсәгіз кім нәрсе әшілі? Мәселен, айрат жеңілсе, ол нәрсе әшілерге тиіш болашақ. Һәм сен жеңесін нәрсе әшілерге тиіш болашақсың. Мен Мунирны победю. Мәселен, ол жеңілсе нәрсе әшілерге тиіш. Әйда бір 10 банкет келіп бұшқа жырлап кетесіңді. Кеттік. Ярай ма? Әгер де ол жеңілсе. Қоя, мен алайғына жеңіле алмайым енді. Әйда, әгер де Мунир жеңілсе. Әгер де Мунир жеңілсе. Кересінше ме? Жоқ, кересінше түгіл. Мунир жеңілсе, ол сені қонаққа шақырып, өзі бәліш пішірге тиіш болашақ. Вот, айда. Сен шығарып сәтешексің. Мен аны инстаграмға шығарашақпын, инстаграмда. Әгер де мен жеңілсем, 10 тапқыр, Мунирдің банкетіндағына түгіл. Ғұмымна кім шақыра, 10 жерге, мен фоточет жасақпын. Кім сені 10 жерге шақыра? Мен шында келіп, міне Қазандағына енді. Алайса, бұлашланы арада білесің, сен де шақыр. Демек, айрат бүгін жеңілсе, ол 10 тапқыр кім шақыра, шының бір әртүрлі бәйреміне келіп жырлап кетешек. Мунир жеңілсе, 2 жыр айыр. Лимит бар. Мунир жеңілсе, бәлеш пішіресің. Йоқ, мен диск бөле кетем. Бөле кетерім білемін сен. Сен бәлеш пішіресің де, айрат бі мені қонаққа шақырасың. Бұл селерсің, достар. Пари, әйде, қол. Риза достар, бұл бірінші тапқыр тәмілі күреш тарихында. Жеңушіні белгілешек Болат Байрамов түгіл, біздің эксперт біргеш бүгін кеттік әлі болды. Менің Мунирден сұрғысым келе көптен. Бірінші Венера Ахатовна Ганиева. Екіншісі Хамдуна Темірғалиева. Ширатта кім үшіншісі мені? Халық кетәбетінде болды, Венера Ганиева болды, өткен етап. Хамна Темірғалиева енді өтіп, осы барушы етап. Үшіншісі кім сайладың, айда? Кім ол? Айда кімді етіп бұлағыңа? Келіштіріп. Бұл Алла Пугачева білен... Менің ойлағаным Алла Пугачеваны. Максим қыланған кібік біздің Мунир қылана қазір. Білмеймін. Кімні өзім де ойламадым әлі. Кешелі сенің стратегия жоқ енді. Стратегия бар, қазір енді өзім ғана жырлаймын.
Я үзем генә дип мин ишеткәнем менә инде соң вакытта үзе генә. Мен менә көмбәләрне салам, кстати, Шулаймыни салсын саат. Миңа кызык, икегез җиңсәгез, миңа кабласың нәрсә өчен мин? Берегез җиңү, берегез җиңелү ягында. Әгәр дә моны ничия булса, бәлки баш. Бәлешеңне ашаган бар дигән булса. Әйе. Менә. Әйе. Кем белән белмим, үзем дә белмим. Әйдәгез үзегез Кем менә синең янында хәзер кемдер бардылар? Кем бар? Мөнир өйләнә икән ди. Нәрсә? Әйе. Юк, инде бу Син безнең русча әйтсәк, самый завидный жених дип страдада. юк, Фатир бар, машина бар. Машина İşi var, televizyonda күренеп тора. Юк, Энергичный, энергия бирәләр сиңа, энергия бирәләр. энергия бирәләр. Әйе. Менә харап тора бик күп кызлар. Нәрсә әйтәсем килә? Әйтәле. Вот, нәкъ шуны әйтәсең. Язмасы. Юк, мен бер нәрсә әйтмим сезгә. Рәхмәт, Мөнир. Рәхмәт бик. Бер нәрсә. Бу әлегә сер булып калсын дисәң. Әйе, бу күз тимәсен дип, әйе. Әтү күз тисә, аннан соң Кузеоналарда бик матур бик кешеләр. күз тирмә булачак. Сине таныштырган бармы әле? Кем белән? Кем беләм. Күз тимә дигән кыз беләнме? Күз тимәсен дигән кыз. Әле бөтен дә күргән юк. Әйе, ну Чингачгукның бүтән төрле кыз булырга мөмкин дә түгел. Айрат, Тау. син соң вакытта бик еш шетелгә йөрисең, Европага. Зальцбург, Вольфсбург, Берлин. Ишәп йөрисең син анда? Вольфсбург. Австрияларда һәм Германияларда. Бөтен кеше киресенчә андан кашы ягын карый, син йөрисең. Соңгы тапкыр. Ярым ул турда менә. Һәм гаиләсез йөрисең бит, дусларың белән. Соңгы тапкыр Кинода төшеп йөрисең әллә син анда? тукта, сөйләп бетерәм. Франкфурт шәһәрендә Европа татарлары җыелган иде. Имам Бөтен Европадан. Ну, бөтен Европадан җыйсаң аны хәтле залда Чек-чек. зал Сыйдырмасы. сыйдырмасы. Шуңа күрә монда бер 100-120 кеше килгән идем. Бик төрле кешеләр инде һәрберсе. Кемдер Уфадан, кемдер, ну, чыгышлары белән, чыгышлары белән кемдер Уфа якларына, без Башкортстаннан дип кайберләре килеп сөйләште бит инде. Кайберләре анда без Оренбургтан, без тегеннән моннан Рәсәйнең күп кенә тишегеннән җыелган кешеләр иде. Чиклиләрсең тормышны. Тормыш ошый, алар бөтенесе дә эшлиләр, бөтенесе нәсәбләндер шөгыльләнәләр, кайберләүләрнең бизнеслары да бар, ләкин туган яклар сагындыра ди. Бөтенесе әйтәләр, һәм инде без килеп, без Сават Минханов белән килгән икән дә, Диана Таҗидинова барган, Ниязны алдым инде, Нияз да безнең белән барып кайтты. Безнең татарча сөйләшкәнне ишеткәч, кайберләре хәтта җылый да башлады. Менә мисал Сигә хәтта җырларга да туры килмәде, син сөйләп кенә тордыгыз, алар җылый. алар җылый, бөтен залны батыр бетерделәр. Ну, бик әйбәт. Әле классташымны шунда күрергә насыйп булды. Син күз алдына китерәм, янында яшәгән белмәгән инде. Рәлә әйтмичә киткән, син анда барга Кара әле. Һәм инде бездән бер 2 класс алда утырган Наилә исемле кызны да күрергә туры килде. Мен аны башта танымадым, икесен дә берсен дә танымадым. Тегез Бәдрәфкә кул җуырга кергән, ик нәрсә сөйләшеп торабыз инде Салават Минханов белән, нимә? И монда татарча гыр. Беркем дә уйламый бит инде анда. Берәр татар килер. Берәр татар килер, дип арттан теге малайлар. Җегетләр ничек хәлләрегез дип. Кем монда? Кем монда карыйм? Сәлам, мен Илдар дим. Әйтәм, Илдар, әйтәм, без синең белән классташлар шулай сөйләшеп киттек. Исебезгә төшереп инде бик матур узды. Менә бик әйбәт каршы алдылар безнең. Нәрсә белән сыйладылар? Дусларыбыз бар инде да, Тахир исемле дус. Нәрсә белән сыйладылар? Әлбәттә дә татар Миллияшлары юк. Пешер. Та юк, син сөйлә, аның җиңеләсе килә бугай. Татар миллияшлары юк, әлбәттә. Менә шул Европада ашала торганда күбрәк сухомятка, ләкин төрек ресторанына барып, матур гына ашаттылар, матур гына сыйладылар, бик тәмле ашаталар. Но кыйбат инде. Акшам булмаса барырга түгел. Юкмы? Бик кыйбат. Үзебезнең илдә димәк калыр. Монда гына калырга, аннан кайткач аңлыйсыңмы, менә без бөтенебез әйтәбез, о, бензин кыйбатланды, 32 сум, 33 сум, 34 сум, Анда ничә сум әйт әле? Анда 1 еврода 24 цент тора. 100 сум, литр 100 сум. Дизель да шулай, бензин да шулай. Ну, бензин әз генә бер 10 центка гына. Ну, аларның бит хезмәт хакы да зурырак диләр. 2000 евро ала, чиста менә кулга, 2000 евро. Ну, күпме бит инде ул синең? Менә күпме? Күпме? 200 якын. Шутап карасак. Әйе. Ну, 200-гә якын ди. Яра, безнең урта зарплата ничә? 40-30 булса әле. Карак, аларның ничә тапкыр? 3 тапкыр зуррак бензин хакы гына. Продуктларны әйтеп тә торыш юк. Шуңа күрә без менә ресторанга Син нәтиҗә чыгардың безнең илдә. Мен рәхәт, матур гына яшәргә язсын. Ярар, аңлашылды. Сугышлар булмасын, иң мөһим. Зур рәхмәт. Менә шундый тәмле, югары нотада без инде дуслар сезнең белән
тәмле көрәшебездә күчәбез яраткан тәмле рекламабызга. Достар, тәмле көрәшебез дәвам итә. Исегезгә төшерәм, бездә кунакта бүген яшьлек тавышы тапшыруның алып баручысы. Популяр җырчыбыз Манир Рахмаев һәм инде TMTV телеканалында топ клип һәм музыкаль каймак тапшыруларының алып баручысы Айрат Ильясов. Рәхмәт. Шулай ук җырчы. Рәхмәт. Йырлыйсыңмы син? Тукладыңмы әллә инде ошыны? Җырлыйм, җырламас. Мәйтәр, иссе төркеме таркалган, бөтен җырламыйлар икән дигән булып. Бөтен җырламыйлар. Та сөйләмә әле, кызык түгел миңа, буларына сорадым, кызык өчен. Шаяртам әлбәттә Хасилев иссе турында. Тапшыру да реклама барган вакытта без монда куйдык су. Ни өчен дип уйлыйсыз? Чөнки без монда Безгә кайнар су кирәк. Тронка. Кайнар су кирәк. Кул җуарга. Әминир. Минем монда. Баклажанны кыздырып бетерде. Баклажан. Аттышында тавык. Әлегенә менә. Һәм өстенә Помидор куйдык хәзер. бу Манир Рахмаевча рататуй дип аталачак. Рататуй. Рататуй. Я, Айрат, иссе төркеме турында тукталып сезгә капкаш кирәкме? Капкаш белән каплап куйсак. Тизрәк бу. Менә сиңа кирәкме? Миңа кирәк, мен алдым. Иссе төркеме таркалдымы әллә, юкмы? Ничек Да, görәсез? официаль рәвештә таркалды дип әйтеп булмый. Ну, Бар ул. эш кенәгәләрен алдыгыз инде ул төркемнән. Бәлки шулайдыр. Нияз вәгъдә иткән бу итү буенча. Димә, менә нәрсә дигән? Германиягә барып кайткач 5 җыр язам дип вәгъдә бирде. Иссе төркеме өчен. Әйе. Ишләр Көтәсең монда. ае, ичә 5 ай Бигрәк тәмле монда. Әлегә бер җырда юк. 2 ай була инде. Бер җырда юк. Әле пока юк. Но ул язам диде. Бәлки аның гаиләсе ишле булганга бәлки өлгермидер ул. Бәлки шулайдыр. Шуңа күрә миңа бер сүз дә әйтә алмыйм. Синнән ишлерәк бит. Синең ике кыз, Әйе, Аллаһ шөкер. кызларның шөгыльләре. Берсе укый, берсе өйдә. Вот бөтен шөгыль шул. Укый дигәннән син бит олы кызым белән бала сәләмдә катнашкан идең. Айрат, сөйлә инде сине ялма. 2 ел элек бала сәләнкәдә катнашкан идем, ансы дөрес. Кызың ашадымы ул җырлау? Кызга ошады, ул җырламады, ул бийде. Шул бала сәләнкәдә катнашканнан соң безне чакырмыйлар. Әйбәт булганмы? Бигрәк шәп булды бу. Кече Нинди кыз шөгыльләре бар, нинди талантлары? теге апасына карап биергә ярата. Апасы җырласа, җырларга ярата. Безне телевизордан күрсә инде шул шулай ук нәрсәдер кыймылтап җырлый инде. Белмим, ну менә бик бүтән бала инде. Икенче бала бүтән бала дип әйткәннәр, мин башта ышанмадым. Әйтәм, бала бит, ну бер караганда. Шул бер ати бер ани. Берәти юк. Гомумән вообще икенче бала. Как будто минеке түгел. Ишеттеңме менә? Без дә сиңа теләп калабыз. Шундый әти бәхете Алла бирсә. Син исләрен ислә. Әти бәхеттә иснә исләрен. Нәрсә? Әлбәттә, әйбәт. Ишләр монда огонь. Әйбәт монда. Ут. Айрат, Әйе. балаларымнан әкренләп кенә без тормыш кичәнгә күчик. Менә бик күпләр сырын ишеләр. Айрат, дуэт җырламый мәсәлән. Булат, Лейсан кебек, Манир, Хәмдинә, апа кебек, Зейнәп, Зөфәр кебек. Нишләп җырламыйсың син? Юк, Ярасымы әллә хатны Юк, җырлама? ялмый. Безнең дуэтлар бар. Зөфәр Хәридинов язып биргән җыр ул исемен генә оныттым. Әйбәт җыр икән, хәтереңдә яхшы синең Айрат миңа ошый. Күңелемдәге авыр минутларны Зөфәр Хәридинов Жанымнан да якынрак булганда. Миндә сине беркем яратмый дип атала. Бик әйбәт, бик матур җыр ул. Беркем дә сине яратмый дисә, каян беләсең дип әйтеп куймыйм анда. Әйтәм әле. Мин бәрәңгене салам. Манирның бәрәңгеләрендә әзрәк Турапмы? Минем Менә бәрәңге. вакыт син моны буламык ясыйсың. буламык ясыйм. Мин буламык ясыйм, сиңа нинди бәрәңге кирәк? Ничек? Целыймы? Миңа да Кисмиче генә бар. Сезнең пычак бармы дип сезнең Мен пычак. Yok, мен целый керек, целый. Карар, баларын тойып пешерә керек. Булар Пешер? Менә. Син курыкмыйча сыра, менә бит сиңа мин әзерләп куйганмын. Бәр был. Булысы был. Булаты был. Булаты был, рәхмәте был. Зурысы был. Менә. Биг Без йөрәк. хәзер будем пешерейшн ясарга. Пешерейшн, сендерейшн аннарсын булачак. Так. Экспертлар карыйлар. Экспертлар юк, бүгін киләчәк, шуннан да җигәр сез зирә киләсез, зирә киләсез. Күңеле Шуннан да башлай. эксперт килеп, без әле кемнәр оныткан исегезгә төшерәм бәхәс, әгәр дә бүгін Айрат Ильясов җиңелсә, ул теләсә кайсыгыз менә сез тыңлаучылар чакырып үзенең бәйрәменә ул килеп икешәр җырлап китәчәк. Әгәр дә буш көн була икән. Буш көн. Ремаркалар бармы? Ну, ничек инде мин Буш көн. эшләгән вакытта бит инде бүтән җиргә килеп эшләп китә алмыйм, мин бит Манир Бик Рахмәтов. булам булды бугай инде. Җитәр кебек дип уйлыйм мин. Әйдә Өр-ян. салабыз да.
Әгәр дә Мөнир җиңелсә, Мөнир Рахмаев үз өендә безгә әлегә билгеле булмаган бер Булды җиткән, Мөниргә дә җитәме? курыккан бер кыз белән бәлеш пешерә дә безне чакыра кунакка. Ярар. Сөйләштек. Мөнирнең шундыйсы Карале, менә әйдә. туктале син, Мөнирнең сине мактыйм әле. Әйдә. Аермалы бер ягы бар аның. Мөнир Рахмаев бер кашан да курыкмый яңа рецептларын сәлеп пешерергә. Ул экспериментатор. Ул белми, ул ясый нәрсәдер ясый. Ул аны кайда бер тапкыр күргән була, яисә укыган була, кайда ишеткән була, ул аны ясый. Беләме, белмим, ләкин бик тәмле килеп чыккан ия узганнар. Юк, тәмле килеп чыга, шуңа күрә син ошады бит. Ошады. Ошады түгел, ошады да була тады. Ошады да ахмам, ошады һәм ошады. Ошады, ошады. Ошады. Я, җегетләр. Карале, минем белән сөйләшәләр, айран белән Әйдә син белән сөйләшәм. Минем белән сөйләшмәгән. Татар җырчылар син бит быелны безнең номинант. О, мин шул турыда ишеттем кичә. Ишеттең? Номинант һәм димәк, синең шансларың бар быелны тагын татар җыры сәхнәсенә менеп, анда 16нчы барысын алырга. 16 алтын барысын бар. Минем 5 бар. 5. Ишел? 5-әүгә. Ягъни әгәр дә быелны ала торган булсаң, эләксә, синең 6нчы булачак. 6нчы башка. Бу синең 6нчы булачак. Аңлыйсыңмы? Алтын. Шыбаш. Быел инде син беләсең, безнең тема татар җырында. Татар. 16нчы регион, ягъни безнең регионыбыз Татарстан. Тукта. Син үзенең туган ягың Әлмәт турында нәрсә сөйли аласың? Әлмәт бик Табигате, кешеләре, бик матур шәһәр. Һәрбер җырчылар инде концертлары белән киләләр. Салат ясыйм әле мин. Безнең хәзер яңа глава Әлмәттә. Бик әйбәт кеше. яшь егет. Яшь егет әйе. Нәрсә эшләде ул Әлмәт өчен? О, бөтен юлларны ясады. Хәзер бик күп каскадлар ачтылар. Бик күп әйбер ясады да ясый әле. Ни эшләде ул велосипедта ярата икән? Йөри менә үзе чыга да йөри шәһәр буенча. Син дә йөртәмсең бара? Мин күрмәдем, мин бит Казанда торам, шуңа күрә. Әлмәтләр булай еш чакырамы син? Менә Мөнир, син безнеке, әйдә без сине чакырырбыз. Еш кайткан. Нефтяниклар көннәре менә уздырабыз анда. Хәзер менә яңа елга менә чакырдылар, шуңа күрә алырса. Без Әлмәтне инде не поддерживать итәбез бик тә. Без Әлмәтне Әлмәт безне. Аллаһ шөкер. Без Әлмәтне. Син Казан җегете. Мин салат ясыйм. Казан Мин җегете. Казан егете, мин салат ясыйм. Алтын барсың беренче. Эссе белән алдым бит. Беренчесен эссе белән алдым, ә менә икенчесен эссе белән алдым. Эссе белән. Ничә ул хәзер? Икәү. Берсе синдә, Берсе миндә. икесе Юк, берсе миндә, берсе янда. Аниязда. Я, Йосиф карап тормас салатка. Тукта баш эшләми әле. Үр яңа. Татар җыры фестиваленең алып барышчылары Майрат. Мин Аны тәкъдимләп чыкканнары бармы? Син бит аның рәсми алтын тавышы 16нчы Татар җыры фестиваленең дә. Булат, мин сән сер итеп кенә ачам, Әйдә, мин әсер итеп кенә сен ашасың. Кабистәлеме? Татар кәвестән ачам, сер итеп кенә. Татар җыры минем алып барган бар Мәскәүдә. Москваник аңлашыла Айрат. Мәскәү монда Казанда алып барганым юк, ләкин Конкуренция зур. конкуренция бик зур. Дөрестән дә башта син алып бармыйсың, ничек инде мин алып барачакмын Юк, Булат? Айрат, мин рөхсәт иткән, мин син Мәскәүдә Татар җыры фестиваленә алып барган кеше буларак. Мин үзем синең кандидатура өчен тавыш бирәм. Бу шундый голосование. Син шул вакытта мин әлеге Татар җыры фестиваленә алып баручы булам, бары тик бер шарт белән генә. Әгәр дә микрофон чыгарып Аны кертеп торучы кеше Булат булса дип. Сөйләштекме? Рәхмәт, Айрат, сөйләштек. Я, Мөнир, синең хәлләрең монда ничек? Монда минем монда шундый тәмле исләр. Тәмле истәрәнтә, тәмле ашта булырга тиеш. Була. Рататуйның синең сире нәрсәдә? Буның нәрсә генә шисе калды? Әйт әле безгә. Хәзер безнең соус Беләсеңме, минемчә креветкаларны чыгарырга кирәктер аны, чөнки алар хәзер җумшарып минем бетәләр. соус Саралып төшәкме? Соус да минем әзер хәзер. Хәзер чыгарабыз, алайса ярар. Айрат ничек әйтәсең? Әзрәк кенә. Мин кул белән чыгарыйм. Әзрәк Әйе? кирәк. Мин Кичмәде бара. Син һәр вакыт шулай? гел шулай әйтәм. Кухняга еш керәсеңме, Айрат? Дөресен Юк, әйткәндә ашау пешерергә яратам. Өйдә кайбер чакта бик каты. Айратның Өйдә кайбер чакта бер нәрсә ашарга булмаганда мин пешерәм. Үзем генә калсам инде. Әле 10 көнгә Ләйсәнне бит гастрольләргә җибәреп торган Ки тамна. Әйе. Үзең әтидә, үзең әнидә булдың. Башкортстан якларын матур гына әйләнеп кайттылар. Так. Вот. Мин инде олы кызым белән калган идем, кичкенәсен үзе белән алып киткән идем. Шуңа күрә без бик матур гына 10 көн буе Әтиле кызлы. әтиле кызлы яшәдек. Бергә булыйк. Үзең әйтәсең, әни кайткач. Әни ярый кайттым, әти һаман бер көндә йомырка тәбәсе һәм пилмән пешерә бит. Юк. Нәрсә әзерләдең, әйт инде.
Мен де пішіге яратам, менің тұрмын. Нәрседер әзірледік енді болатқа истә түгел. Мен әшейін? нәрсе ошағанды хатırlayам. Мен пішірем. Рәхмәт. Мәсәлән, үзең. Шундый внимательно. Ашыға пішірем. Юк, менә син үзең яшәсең, бер үзең яшәсең. Бер үзең яшәгәндә әйтәләр, ашарга пешерү авыр, пешерәсе дә килми. Yok ağır түгел, ağır түгел. Әле Мөнир Рахмаевтан тиз әзерләнеп торган рецепт. Доширак. Бик әйбәт сосискалар аласың, макароннар, аннан соң эштән кайтың да инде, суга куйдың да инде, әзрәк кенә 15 минут. Әйбәт кенә итеп Сосиска пешермәй башта. 15 минут. Сосиска һәм инде макароннар инде. Бергә атасың. Әйе. Юк, бергә түгел. Сосискалар бу табада. Әйе. Бу табада инде макароннар. Макароннар бу табада. Шуннан Шундан аннан соң пешкәч каймак белән тәмле иттереп утырасың телевизор янында, шәйләр эчеп, ашап. бер таз пилмән. Әйе, мин күп ашыйм. Күп ашыйм. Музыкаль каймак тапшыруын карыйсың. Мин күп ашасам, минем энергия күп. Шуңа күрә бөтен ашаулар энергия китә, энергиягә. Шуңа күрә Мөнирне банкетка чакырганда да аңа капчакта әйтәләр, Мөнир акчабыз юк, но менә күп ашаганыңны белеп, без сиңа ризык белән. Әйтәм, ярар, әйтәм, бирегез. Риза. Мен шулай аламын, китәм. Яра, Мөнир, кызык түгел теге чынапта макарон белән сосиска башка берәр нәрсә. Валлау, Кунаклар килсә инде ашлар пешерәм инде отбивной. Шундый ни бик әйбәт. Ясыйм әйе бик әйбәт. Шукыштан аш пешергәнен күргән бар минем. Әйе. Бик тәмлеме? Өр яңа. Аннан соң нәрсә, плов пешерәм. Плов менә. Плов әйе, манты. Мантыны камырны кем басат? Манты. Камыр үзем басам. Күрше. Ул бит Йомырка пелмәне. ул бит бас, әйдә бас, камырымны минем бас. Дуслар, бик күп эшләр эшләнде, ләкин эшләре шулай ук бар, юк түгел. Бик матур итеп куйганса, билсемене бәрәңген. Аны хәзер инде Син әзер кебек, менә бу креветка кемгә кирәк? Миңа да аңа. минем әле креветканы кыздырырга кирәк булачак. Кирәк? Шуңа әйе. Син әзгенә Мөниргә бир, миңа әзрәгә бирәсең. Әйе, табан алып кел слайса монда. Анда Бәрәңгеңне үзе бәрәңгене ти. берәргә кирәкме? Да. Әйдә булыш әзрәк. Эшләгән булды дисең инде. Әйе. Алайса. Ярар. Миңа күп кенә кеше сорау бирә. Булат Бәйрәмов лыгырдаудан башка бер нәрсә эшли беләме ул? Күрсәт миңа ул кешене һәм мин әйтәм кем син. Гайрат. Ярар, чит илләргә бик күп йөрисез инде, чит шәһәрләрдә. Каягына булмый. Каягына булмыйсыз, Австралиядә булмыйсыз. Каягына барсаң Америкада да булмыйсыз. күңелеңдә туган яхшыгы. Ярар, алса шуны сөйләсен. Айрат, сиңа барыбер үзеңне минлегеңне бераз басадыр бит инде. Татар ижра фестиваленең инде бәхетле алтын тавышы булыр. Ничә ел инде син менә анонсларны тавыштандырасың бит, яздырасың. Иң кызыгы минем дуслар. Гөлнар Сафарова уйлап чыгарды моны. Достым. Әйе, минем коллега дип әйтәм минем. Коллега, иҗатташ дус. Иҗатташ дус. Гөлнар молодец, ул яктан ул гел бер нәрсә уйлап чыгарырга гына тора. Әйе. Берсен дә чакырды да. Әй. Берсен дә чакырып алды да, Айрат менә шулай калын тавыш белән сөйләп кара Лезинхар ди. Һәм мин сөйләп карадым, башта берсенә дә ошамады инде. Әлбәттә. Ләкин Гөлназ әйтәм, син дөрес яздырмадың, әйдә менә булай яздырып кара ди. Әйтәм. Хәзер булай яздырып карадым, тегелә яздырып карадым. Бер көннән нары радионы ушып җибәргән идем. Әндә синең тавышыңны тарихында әле ул вакытта 12нче тапкыр. 12нче тапкыр. димәк 4 ел. 4 ел. Рәхмәт, Мөнир, аплодисменты, пожалуйста. Мин турыйм. Бер миңа энергия. Бай хотя бы. Мөнир быелдан үзенең сольный концертларын башлады менә быел. Әйе, Аның башладым. өчен бигрәк тә Кайда гына булмыйм. Алла берсе. Әйе, кайларда хәзер. Ижәүдә булдым, Алла берсе. Оренбург якларында була, Мәскәүдә булачак, Петербургта да булачак, Алла берсе. Дуслар, шуның белән безнең бәрәңге буламыгы эпопеясы бетте диярлек. Көнә салас калды. Салам машина, аяк каплап төр, хәзер беразрак. Санака булдырып эшләр. Миңа әле креветканы кыздырырга да кирәк. Шуңа күрә. Син Мөнирне әзерләгән алып бир аңа. Үзенә. Әнә Бир миңа әзерләгән. Мә. Әйдәгез, безгә тапшырып биргән, белмим, сезнең дуэт бармы юкмы белмим, бәлки сез дуэтлар белән җырлыйсыздыр каядыр. Без бергә алып барабыз. Әйе, усул турында әйтергә була бит инде. Ярый. Без бергә туйлар алып барабыз, юбилейлар, корпоративлар. Как шалтыратыгыз 8-90. Безгә бергә алып барабыз. Һәм инде концертта да без бергә алып барабыз. Алып барабыз концертта. Аннан тыш әле без юбилейлар нишлибез? Алып барабыз. Әйе. Кем моны хәтле?
миңа җитми, әзер киреп. Һәм яңа ел корпоративларын нишәтәбез? Алып барабыз. Әйе, дөрес, әйе. Шуңа күрә без бик якын дуслар, Айрат белән бергә бер ничек әйтәләр? Бергә эшлибез, Бергә торабыз. Айран торабыз, әйе. Шулай да әйтә. Әйе, бергә эшләгәч, алайса бер әҗер ташлали ул креветкаларны. Ташлаба, Риама дуэт. Не әйтә, не Премьерасы Айрат Ильясов һәм Мөнир Ахмәтов. Алмашлары монда ничә тапкыр яңгырады әйтәләр? Алмагачлары монда яңгырады 5 тапкыр. 6-нчы тапкыр яңгырады. 6-нчы тапкыр. 6-нчы тапкыр алмагачлары. Айда. Җомга җыры. Талы бересе, талы бересе, тал бересе талларда. Талы бересе, талы бересе, тал бересе талларда. Сандугашым әйтеп сайра сөйгән ярым кайларда. Сандугашым әйтеп сайра сөйгән ярым кайларда. Ишин шитеп алыңыздар мени дә. Син Хәмзә Тимергалиева көбе бий башладың. Инде безнең эшебез тәмамланды. Соңгы штрихлар, салатларны Өстәп кенә үтерәм. салып, бер саватка матур булыр. Оформлениясы калды җегетләрнең. Айрат, Хәзер менә салатны заправлять итәбез. без буламыкны беләсезме, шәттә дуслар? Изгенә башта издек тә, аннан соң бик вак булсын өчен, бик йомшак булсын өчен. Пюре булсын өчен. Шипшин буламык булсын өчен аны блендер белән бераз ертеп алдык. Мен әйтмешли, туда-сюда. Туда-сюда ясап. Сине салатының Минем салат әзер. Теңге бризма, Теңге бриза, әйе. диңгез бризма. Диңгез бриза, әйе, диңгез бриза. Менеке шүл бриза. Диңгездә кайсы диңгезләрдә булганым бар син менә соңгы арада. Син гомән бик каты эшлисең, син ялып килгән бармы? Кызыл диңгезгә барган идем. Казал Аннан соң Кара диңгезгә барган идем. Кара диңгез. Әйе, менә булды. Әйе. Булды минем. Быелны бардыңмы ял? Быел барган идем. Барган идем. Әйе. Египетка барган идем. Менә син бик күп эшлисең менә Миләр. син ничек энергияңны кабаттан куруландырасың? Ничек хәл җыясың? Бер дару Мен, юк, мен бер нәрсә эчмим. Мин су эчәм дә, Аллага шөкер. су белән. Әйе. Үзем мин ничек яйтам? Нигә кайткач душка кереп, чәй эчеп, телевизор карап, душта чәй эчеп, әйе. Душка кирип чәй эчеп. Душта чәй эчәргә, әйе. Я ашый, душта чәй эчәргә. Душта ашыйсың. Досташый, Син нигә матур сотка салып куймыйсың менә? Кая, бир миңа бер тәлинкә. Талинка. Кухняда душ керәм ди, душта чәй эчәм. Менә бит Фатиры бик зур. Им нормально да, нормально. Сал. Матур итеп хәзер безнең Сал, бер кешкә чатан берничә минуттан син монсында әле матур итеп салып куярга тиеш. Ярар, җегетләр, без менә әйдәгез салабыз. Матур итеп төзәбез. Бөтен нәрсә әзер. Бу вакытта без барысына матур итеп бизәгән арада тәмле көрәштә реклама булачак. Дуслар, ниһаять килеп җитте. Дегустация сар вакытлар дип әйтик. Һәм килеп җитте безнең һәр вакыт мөлаем, һәр вакыт елмаеп торучы, үтә дә изге күңелле, тәмле булсын рестораннар шелтәре, ресторатор һәм хуҗабикәсе Ризапа Хусейнова. Ризапа, исәнмесез? Исәнмесез Күптән күргән юк сезнең белән. Әйе, менә исән сау килеп җитте, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Менә бу аш бүлмәгездән шундый тәмле исләр чыгып тора. Таралганмы коридорга? Әйе, таралган, коридорга таралган, монда кергәннән соң бигрәк тә инде исләре бик тәмле һәм ризыклары да бу яктан килеп кергәчтән үк менә бу ризыкка минем бик күзем төште. Бу ризык диңгез йылдызына охшап тора. Диңгез йылдызы ризыгы, менә бу салатның исеме диңгез бризы. Моның исеме дә диңгез йылдызы. Йылдызы, исем таптык. Мин бик таныш. Исем таба алмаган юллама башта. Ну, булай рататуй дип пешерде. Рататуй дип пешерде. Бик матур. Тәменә килгәндә инде хәзер карарбыз. Икесендә калып карыйбыз. Икесендә калып карыйбыз. Башта калып карыйган астан Салаты ягына килгән вакытта, салаты менә кояш кебек инде шундый безнең әле яңгырлы, карлы көз айларында шундый матур кояшлы кояш төсен биреп торып, кояш булып ялтырап тора. Ризапа, бу кояшлы, чынлап та менә күз явын алып торганда алып тора кебегрәк бу салатлар, бу ризыклар. Ләкин тәме шулай ук мөһим роль уйнарга мөмкин. Рәс калып карый. Сез дегустациясыз, аннан соң сигрезне әйтәсез. Әйе. Салатын һәм бәлки башка салатлар яисә. Бу безнең инде диңгезнең йылдызы. Диңгез йылдызы, рататуй тавык белән тавык инде кыздырды, айрым башта. Шулай Рәвешен китерде. Баклажан мәсәлән, унда күренми, анда бар баклажан арасында.
Баклажанны айрым кыздырдык, кабыгын чиз тартып. Бисмиллахиррахманиррахим. Карагалы. Булган микән? Йылдыз микән, әллә йылдыз? Башка нәрсә микән? Бик тәмле. Кунакларны сыйларлыкмы, оялмыйча? Әйе, кунакларны сыйларлык. Шундый тәмле генә сарымсак. Сарымсак шәп, Әйе. кебегрәк. Турады. Әйе, сарымсак. Менә Менә шундый кулган острый белән юк. Моны инде төшке обед Аңлашылды. Ия кайткач пешереп ашарга ярый. Әйе, игә Моны ашаганнан соң егетләр свиданиягә бармагыз. Дигән сүз яисә эшкә. Менә Булат әйтеп тә Әйтмәгез. Яласыз. Мин беләм, сез бик толеранtsыз, бик иплесез кешегә бәрелергә куркасыз. Шуңа мин ничек бар шулай әйтәм. Сарымсагын тутырды шәп иттиреп. Әйе, сарымсагы бар. Менә мин аны яхшы очрашу. Бүгенгә юк, иртәгә бар. Әйбәт. Салаты нәрсә тутырганын күрмәдем, ләкин булай да ашыкларга була. Тузлык яр да салды хәтта. Пекинский кәбестәмен дә. Әйе. Пешкән бәрәңге. Пешкән бәрәңге бар, әйе. Әйе. Тузлык яр Тызлы кыяр, һәм креветка. креветка. Бу бизәннәргә кара җимешне. Әйе, без Ясаган- яшәгән әйе. әйе. Ашар өчен түгел. Мин бит әле оценканы сразу бирмим, башта. Әйе. Булды. Әйе. Кайсынан башлыйк менә монда? Менә монда аерым бит. Безнең өчен. Бу салат соус белән генә заправиться ителгән. Юк, соевый. Yo, soy değil. Zeytin mayı saldı. Зәйтүн майы бар. Зәйтүн майыдыр инде монда тызбырыш инде. Әйе. Шулай ук креветкалар. Креветкасын кабып алайын әлде. Креветкасын кыздырды, соевый соуста. Менә. Искә төште. Креветкасы бик әйбәт кызган үзенең. Булдырды аны. Әйе. Һәм монда тагын нәрсә безнең апельсин Монда бар. апельсин туралган. Һәм шул ук кәбис. Әйе, шул ук кәбестә. Тәме әйбәт. Апельсиннардан. Әйе, ашарлык. Ашарлык. Менә монда инде хәзер тавык. Тауык һәм бәрәңге буламыгы. Әйе, бәрәңге буламыгын бик вак иттереп, хәтта блендер белән вакыды. Әйе, менә күренеп тора блендер белән эшләгәндеге. Әйе. Майын жәлләмәде, сөт өстен жәлләмәде. Миңа калса, буламыгы бик тәмле булган булырга тиеш. Тап карагыз әле. Чын рестораннарда шулай эшләр дип әйтте ул. Бик тәмле буламыгы. Йомшак. Әйе, йомшак кына, матур гына. Бик тәмле. Әйе. Тауык итендә, тауык итенең бер кечкенәрәген. Монда гөмбә дә бармы әллә? Бар гөмбә белән кыздырды. Талгын гына утта уланы тумалап пешергән аннан соң. Бик йомшак булырга тиеш иде тавыгы. Шулаймы? Менә чынлап әйткән вакытта, менә моның тауыгы бик йомшак. Монда тауык әзрәк кенә катырак. Чагыштырып әйтсәк, икесе дә әйбәт әзерләнгән. Матур иттереп бирелеше белән, анарысын менә бу бизәлеше белән йылдыз диңгезе дип әйтеп, Диңгез йылдызы дип әйттегез бит инде менә шундый бик матур. Мин инде беренчелекне дип әйтимме? Өстенлекне бер никадәр өстенлеге. Әйе, бераз аларның икесе дә шундый җиренә җиткереп эшләнелгән, әмма шундый матур бизәлеше белән, яктылыгы белән, яктылыгы белән менә бу ризыкка мин үземнең беренчелегемне бирер идем. Бик зур рәхмәт, Резапан, безнең бу яктан Мөнир Рахмаев җырчы беләсезме? Әйе, беләм. Мөнир Рахмаев, монда Айрат Ильясов. Әйе, эшләп җигет. Монда безнең Айрат Ильясов. Ул эссе дуэтының электрик солисты, экс-солисты һәм хәзер вакытта күбрәк алып баручы. Шуңа икесе дә алар арасында бәхәс бар иде. Сез менә хәзер бер бәхәстә, әгәр дә Мөнир җиңсә, бай башы җиңелсә, ул бәлеш пешереп безне кунакка чакырырга тиеш бар. Айрат әйтте безне. Айрат җиңелсә, Айрат килеп теләсә, кайсы менә безнең хәзерге бүгенге көндә карап торучы тамашачылар, телевизион тамашачылар теләсә кайсы кеше чакырып, әгәр Айратның буш көне булса, Айрат аңа килеп 2 җырчыга китәчәк. 10 тапкыр. Менә шундый бер, мин монда әйтмәдем сезнең алда шундый бер бәхәстә булган спор дип әйтәбез инде. Мин үзем бай пари. Менә бу белгән алданрак әйткән булсагыз, бу егеткә биргән булыр идем дә, һәрбер кешенең матур иттереп аның җырлаган тавышын банкетта ишетсәләр, бик күп кеше рәхмәтле булган булыр иде. Йо, дөрес, бу җигет җырлаячак. Җырлаячак. Бу җиңелде. Ул җырлый. Ул җырлый. Җырлый, всё. Дуслар, чакырабыз үзләрен безнең белән кунакта бүген белгеч ролендә чынлап та нык
Bilgeç Aşsu ülkesinde temli bulsun restoranlar, şilteri, restoratörü hocabikası, Rizapa Hüseyin'e ve Rizapa büyük rahmet. Temli süzleriniz için. Şu sizdeki bir temli silep bir işe yoktur herhalde menimçe. Riziklar turunda. Büyük rahmet sağlaşabız Bizizge de isenlik sağlık, isen sağışlayız. Rahmet. Motor ittirip artistlardan temli riziklarını pişirtiniz, halkka көрсетiniz, təqdim etiniz. Üzündə bir motor alıp barasın bular. Aferin sana, sen şın pişik kebek. Rahmet. İyi. Şakırız biz geliriz soyup sizge de. Indi jigitler kızlar şakırabız Münir bilen ayratını hem Rizapa silaganların şeş mitlük mi barsın hani varga silep birim. Ya jigitler, bizning bakas turunda siz unutmadınız mı öyle? Yo'q. Sen jingilsen. Men jingilsam 10 banketga buшлай jırlap qaytırga söz bergen. Hayır, sen jingilsen. Min beliş pişiremeydi. Pişirip, Pişirip sizi şokuram. şulay degen. Яңа елга хәтле. Яңа елга хәтле. Yara maşallah. Яңа елга хәтле Kirestek yarar. Kilde Rizapa. Rizapa Hüseyinova. Kastin kesadım. Kasım Kasarayı mında. Qalparada en birinci senin rizqdan başlanmaya qaynar rizqindən. Barsa uzurunda bittemli bolğan diye. Hem ulan isim taptı. Dingiz Yıldızı diye. Dingiz Dumuzı değil, Dingiz Yıldızı diye isim kuştu. Şolay mı ne? Ayı, bit motor diye. Qarab turışqa indi bunda istinlik biriga bolar bu yakqa dibekte şunduq. Çünkü bizelişi boyunca kuzun jelib transiktörüp Tartып тора. kuz tartıp turadi ayı, kuz yavan. Rahmet. Qalab qarады, metem baribir oshab qara kerak, degustatsiya sora kerak degaч, oshab qarады yaxshi. Oshab qarады salatinglar. Şulay qancha yaqin topmadi. Bu quyosh kabi g'umman deydi. Ne uzun Yaxshi koyarlar. bo'ladi. Rahmet. Hayrat. Ник болмады, ник болмады. Bulmayın da bulmak. Salatingni qo'yib qaradi. Начар. Yaxshi, yo'q, yaxshi. Salatni endi bizali shavdan biroz qlandiraga bo'ladir. Mana Ikkinchidan bulamig'i shap. Bulamig'i shap, ondan so'ng tavug'ini qo'yib qarag'ach, tavug'i yumshoqroq kelib chiqqan, hatto menirnikidan deydi. Şolay mı ne? Ey, big tamli rizq. Bunda sizning ikkingizning de tegizlik kelib chiqdi. Lekin bizali shayog'indan o'z yovun tortib turib mana bu rizqlar. Ham shu bo'lg'ach o'zimning istinligimni beram dedi. Mana bu yoqqa Munir. Munir ber beshna. Молодец. Rahmet. Hayrat. Açılma benim dostum. Un banket. Ya anladım Hayrat. Anladım. Şu an göre bölek tapşırığını başlayırsa, biz tapşırığımızın general sponsor olan Kukmara Metal Savut Zavodu Aşık Aksionerlik Cemiyeti'nden haligi iskitkiş, mermer islikli innovatsion tabalar sizniki. Munir, bu birinchi sizniki. Hem gümen Kukmara mermer islikli innovatsion savut tabaları təqdim etə. Mında yuqarı texnologik islik sizin savut tabağınızın tışqı qiyafətini bizə anış hissartını jеңілləşdirə hem sizə daha da yaxşıraq kulinar şedevrlar yasarğa yardım etə. Gastrol tabaq həmçinlərini Kukmara kolleksiyasından tabarsız, dostum Ayrat. Sizniki de var. Rahmet filmleriniz için. Hem dostlar Kukmara tabalarını alğanda etibar etəgəs alarının hər birisində Kukmara'nın uyulub yazılған şunday firminli logotipi buluraq. Bu tabalarda şulay var. Var tek sıfatlı savut tabalarına. Allah zor rahmet Munir. Bizə rəhmət. Etəsib ki, şokurğanınız üçün alırsak kilesi işləşlərə qədər. Hem indi Sizin reseptlerim kaldı mı ne? reseptlerim Var mı? bir kup. Bir balkon şunday. Мен сені келесі жылы победил. Yara победю. Я сами не Sen bilesin mi победю. şakırsak? Ona yakın olmaz mı? Келем менме. Hayır. Бошқа ашарға дегенде. Менің де бір-екі сөз айтып кетесім келе, bütün Ayda. тамашашыларны, bütün телевизор қараушыларны, қарамаушыларны, Bunu bulduruşlarını. Мұны бұлдырушыларны, әлбәттә, тәмле күрәш тапшыруын шушы телевидение күні белән котлап кетәсем килә. Үзебезне дип әйтәм, менә Мөнир дә бит инде. Шоумен дип әйтәм. Шоумен, герче. Үзебездә шоумен, син дә шоумен. Biz bir şovmenler. Егетләр, бәйрәм белән сезне. Чын Бәйрәм белән. күңелдән котлап килә, молодцы. Min de katıyım sizle. Değerleriniz bilən. Победил. Менә Bugün biz yasadık un победю. банкет кайсы бар әле менә монсы да. Demek dostlar temli kreş tapşırığı bugünkü tamam. Her barşanızlara zor rahmet itibarınız için. Temli yaşık, temli aşık, temli kreşini gözetip barık. TMTV telekanalından. Sağ olun.